Uyladım, ben bu su basmaya barabır, bu kolay bu yurtni saldım men. Как раз күшүшөрүндө. Зейнин космос кинотеатрында 7 утырау арасында документаль фильм күрсәтелде. Фильм Актаныш районының бер кешелек Шәр авылында төшерелә. Анда 80нче елларда юкка чыккан авылның соңгы кешесе Габдулла Хайбуллин тормышы сүрәтләнә. Режиссер Алмаз Нургалиев һәм куючы оператор Зәйегете Динар Әхмәтҗановның зур тырышлыгы һәм искиткеч осталыгы белән башкарыла ул. Это документальный фильм наблюдения. Мы не вмешивались никак в его жизнь, просто снимались то, чем он живет, чем занимается, что ест, как обходится без всяких благ, к которым мы привыкли, без воды, без электричества и так далее. Фильмны төшерүчеләр елның һәр фасылында кайтып Габдулла абыйның авыр шартлардагы көндәлек тормышын, нәрсә белән шөгыльләнүен, гомумән аның һәр хәрәкәтен яздыралар. Вышел, мне кажется, такой глубокий, интересный фильм. Мне кажется, он найдет отклик у каждого зрителя. Это о том, что насколько важно быть на своей земле, что значит родной край для каждого человека. Әлеге фильм 17нче Казан халыкара мөселман киносы фестивалендә иң яхшы тулы метражлы документаль фильм номинациясендә һәм Саратов газаплары 18нче халыкара документаль мелодрама кинофестивале җиңүчесе исемнәренә ия. 7 утырау арасында документаль фильмы Татарстанның башка шәһәр районнарында да тәкъдим ителәчәк. Адилә Борханова, Ангелина Санникова, Зей хәбәрләре.